Татарстан буйлап сабантуйлар дәвам итә. Хезмәт бәйрәмен Буа районы Яңа Тинчәле авыл хуҗалыгы тармагындагы матур эшләре белән каршылады. Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов үзенең туган авылында сабантуй бәйрәмендә катнашып кайтты. Шыннан да, быелгы сабантуй бәйрәме елдагыдан тагында күркәмрәк, күренешләргә бай булуы белән истә калырлык кебек. Өстәвенә 2 ел көттек бит без бу бәйрәмне. Табигать исә үзенең кояшлы көне белән теләктәшлек итте. Инде иртәнге якта ук бәйрәм узасы төп мәйданга Яңа Тинчәленең барча халкы җыелып, тамаша кыларга ашыкты. Буа районының барча авылларыннан кунаклар, тирә-як калалардан җыелган милләттәшләребез дә бәйрәм рухын арттырдылар. Иң изге теләгем шул, менә бу исән-сау менә бу яңгырлар тизрәк килеп яусын иде. Чәчелгән игеннәрдән яхшы гына зур урожайлар, уңышлар булсын иде. Һәм инде ул уңышлардан алып ипиләр пешерелсен иде. Менә бездә татарда әйтелә инде шундай әйтем бар. Әгәр дә ипи булса, җырда була дип, Ходай Тәгалә менә алдагы көннәрдә дә барыбызга да саулык, сәламәтлек бирсен, бәхетле гомерләр бирсен. Сабан туе үзенең күңеллелеге, куанычлылыгы, мавыктыргыч ярышлар һәм кызу көрәш дәрте белән күңелләребезне дулкынландыра. Мәйдан тирәсенә барлык яшьтәге төрле милләт һәм дин вәкилләрен җыя. Сабан туй барлык туганнарны берләштерә. Бу бәйрәмгә иң якын һәм хөрмәтле кунаклар чакырыла. Районыбызда чәчүләр бетте. Аллага шөкер, вакытлыча бөтен планлаштырылган эшләребезне эшләдек. Хәзер яңгыр гына көтәбез инде. Яңгыр юк. Менә сабан туйларны үткәргәч, бөтен кунакларны заткач, яхшы гына яңгыр килеп яуыр дип өметләнеп торабыз. Biz özümüzün kolektif белән шушы сабан туйны үткәрер өчен эшне алдан ук башлап җибәрәбез. Һәм тәртипкә китерү, уеннар оештыру, булар безнең барысы да укытучылар белән бергә бәйләнгән. Культура отделы үзенең эшен башкара. Сабан туе алдынгылар, кыюлар, көчле рухлылар бәйрәме. Монда үзеңне сынап карарга да, төрле ярышларда катнашып, күңел ачып, хәтта бүләкләр отып алырга да мөмкин. Кемдер мәйданда көч сынаша, төрле уеннарда катнаша, капчык киеп йөгерү, баганага менү, йомырка салган кашыкны авызга кабып йөгерү, сулы чиләк көянтәләр белән узышу дисеңме? Оттырсаң да катнашудан күңелләр күтәрелә. Җиңелдән булмады. Җирләр әзер түгел иде. Аннары бик каты жарлар китте, шуңа күрә карамастан без чәчүләрне тиз арада бетердек. Уңышлар күзгә каралып, яхшы 8 гектар кем багыш чәчтек. Алдынгылардан Фәнис Биязитулы җитәкчелегендә бик матур эшләр башкарып чыкты. Бүген икеләтә бәйрәм, көтеп алынган бәйрәм, шушындай дулкынландыргыч бәйрәм. Бик күп дусларыбызны, туганнарыбызны күрдек. Аллага шөкер. Менә инде бу еллар бер Ходаем бирмеше белән именлекләр алып килсен, авырулар кичсен, бер Аллаһым шушы бәйрәмнең югары шундый тантанасында, шатлыгында яшәргә насыйп итсен. Авылда без сельскохозяйство белән заниматься итәбез. 4000 җирләр быел сәстек. Алла белсә, уңышлар алырга җыенабыз. Хәзер сабантуйлар уздырабыз. Бик зур рәхмәт бөтен кайткан кунакларга, спонсорларга. Исәнлек, саулык. Безнең Тинчәле халкы бик бәхетле. Менә шушындай өлешенә көмеш кенә түгел, алтын дигән аның кешеләре алтын. Алар игелекле. Бу бик борынгы авыл безнең авыл. Ул инде Татарстанда беренче мәчет салынган авыл, аның тарихын аныклап карасак, әйме. Һәм менә шушы дугалы булуы, иманлы булуы, аны инде киләчәккә дә алып барсын иде. Әйе, сабантуй бер үк вакытта борынгы да, шул ук вакытта мәңге яшьтә бәйрәм. Анда гасырларның рухы, татарларның йөзе һәм тарихы чагыла. Әлеге бәйрәм милли традицияләребез саклануның ачык үрнәге һәм халкыбыз бердәмлегенең символы булып тора. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.